muhterem tamaşaçılarыбыз, siz Tatarlar topşuruğun qarıysız. Әлеге чыгарылышта biz sizge Отна дәвамында Tatarlar программасында чыгучы кызыклы вакыйгаларны, видео язмаларны күрсәтербез. Бездән аерылмагыз. Казан Кирмәне музей тыюлыгында урнашкан Кыл Шәриф мәчетенең Ислам мәдәнияте музейында Тегеран, Уфа, Казан каллиграфия күргәзмәсе ачылды. Җәмәгатьчелек алдында Башкортстанда гомер итүче татар рәссамы, декоратор Лира Сөләйманның һәм Иранның Тегеран шәһәрендә иҗат итүче каллиграфия устасы Нәсер Таусинең эшләре куелды. Бу ике иҗатчының эшләре изге Коръәндә язылган сүрәләрне халыкка таныту, динебезнең рәсем сәнгатендә дә нинди гүзәл һәм камил булуын күрсәтә. Каллиграфия күргәзмәләре Кыл Шәриф мәчетенең Ислам мәдәнияте музейында һәр даим узып килә. Аларның һәрберсе кабатланмас. Тегеран, Уфа, Казан калаларын берләштерүче әлеге чара да үзенчәлекле. Аны Казан Кирмәне музей тыюлыгы белән берлектә Ибн Сина исемендәге Ислам мәдәниятен тикшерү фонды үткәрә. Каждый раз, представляя авторов каллиграфии, совершенно по-новому, можно сказать, перечитываешь Коран. Мы знаем, что в этом искусстве есть серьезный вклад и наших татарских мастеров, потому что как один из жанров можно назвать искусство татарского Шамаиля. Это тоже развитие Хусни-хата, как обычно называют жанр каллиграфии. Хусни-хат – ул чиста матур язу дигәнне аңлата. Татар халкының яраткан шамаилләрендә урын алган әлеге стиль хакында күргәзмәнең шәрәфле кунагы, фәлсәфә фәннәре докторы, техник фәннәр кандидаты, каллиграфия өлкәсендә 30 елдан артык хезмәт иткән иранлы Нәсер Тауси әфәнде дә сөйләп китте. Нәсер Тауси әйтеп киткән нәсх каллиграфиясе 10-нчы гасырда ислам барлыкка килгәнче үк кулланылышта булган. Кулъязма башында бизәкләп ясалучы әлеге язу стилендә Коръән китабының күчермәләрен ясаганнар. Ул хәзерге заман басма гарәп шрифтының нигезендә ята. Ә менә Райхани стиле хәрефләрнең бер-берсенә үрелеп китүе белән аерылып торган язу. Бай тарихлы татар халкының әлеге язу үрнәкләрен тагын да үстерү, аларны заманчалаштыру хакында да Тегераннан килгән оста киңәшләрен бирде. Нәсер әфәнде әлеге күргәзмәгә махсус ел ярым дәвамында әзерләнә. Ә үзенә ярдәмгә Грозный шәһәрендә дөнья күләм каллиграфия конкурсында беренче урын яулаган татар рәссамы, декоратор Лира Сөләйманны чакыра. 16 эшне Иран остасы эскизларын ясый, Коръән аятләреннән сүрәләр кулланып, аятлар кулланып, һәм Аллаһның исемнәрен язып, матур зур осталык белән бу эскизларны әзерли. Эскизларга таянып, Уфада яшәүче Лира Сөләйман бу эскизларга, каралы аклы эшләргә җан өрә, аларга объем, күләм өсти. Каллиграфия ясауда югары уңышларга ирешкән милләттәшебез Лир ханым бу өлкәдә дә әле яңа гына эшләп килә. Мин бу яңалышта 7 ел эшлим. Сәбәп булды ошо ел эшкә минең улымның тууы. Шул эштә минең бик зур дәрт булгайны. Аллаһ дип язырга, Мухаммад дип язырга, шулай тырыштым да и шамайларды эшләргә өйрәндем инде. Ходай исеме һәм ярдәме белән башкарылган эшләрнең нәтиҗәле булуында шик юк. Татар халкының борынгыдан килгән каллиграфия сәнгатен саклап, аны үстереп дөньяга таныту безнең бурыч. Ул безнең милләтебезнең тагын бер кабатланмас үзенчәлеге. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Табиб Эшкуар шәһәрдәге Хөсәйния мәчетендә җирле мөселман дини оешмасы рәисе. Сүзебез Оренбург шәһәренең татар милли мәдәни мөхтәрияте туган тел рәистәше Рөстәм Мананов турында. Оренбургта татар мәдәни тормышына әлеге оешма зур өлешен кертә. Якташларына ярдәм итеп торучы милләттәшебез Рөстәм Манановның хезмәте һәм гаиләсе турында Фирүзә Абсалямова. Рөстәм Мананов тумышы белән Сокма районының Үргешевенле авылыннан. Балачак хыялын тормышка ашыра. Оренбург медицина академиясеннән соң табиб булып эшли. Табиблык белән берлектә ул Оренбургның Хөсәйния мәчетендә җирле мөселман дини оешмасы рәисе вазифасында башкара. Рөстәм Файзрахман улы гыйбадәтханәдә үткән барлык чараларның оештыручысы да.
Безнең дәресләребездә ислам дәресләреннән башка үзебезнең туган телебезне дә апарабыз, татар телен дә апарабыз. Соңгы елларда дини тәрбия алуга игътибар артты. Шуңа да өстенлек балалар белән эшләүгә бирелә. Бу елны үзе оештырган татарча диктант акциясында да алдынгы сафларда иде. Бөтен вәгазьләр татар телендә башлана. Һәм бездә дә ул аны шул гырыф-гадәт бар. Чөнки инде без үзебезнең Әхмәтбай салынган мәчетебездә булганга күрә, безнең үзебезнең телебезне тагын да бер саклау элемтәсен кертәсебез килде. Оренбур татар милли мәдәни мөхтәрияте өлкәдә күп кырлы, эшчәнлек белән аерылып торган милли үзәк. Эшкуарлык һәм хәйриячелек мөхтәриятның төп юнәлешләре. Шулар арасында ветераннар өчен үткәргән кичәләр, татар киносы көннәре, Татарстаннан килгән язучыларны, артистларны кабул итү. Мөхтәрият һәрбер чараны мәктәпләр, татар театры, китапханәләр, гыйбадәтханәләр белән бергә уздыра. Бик ачык, милләт җанлы кеше, бик идеялар күп буланың, ветераннар белән күп чаралар үткәрдек. Һәрбер чарада аның компаниясе ул үзе актив катнаша, җитәкче буларак та, игәнәче буларак та. Шәһәрдә нинди генә чара үтмәсен, анда Маннановларның барлык гаилә әгъзаларын күрергә була. Гаилә башлыгы күпчелек вакытын эштә үткәрә. Рөстәмгә хатыны Анжелика, хуҗалыкта да, йортта да таяныч. Маннановлар гаиләсендә 3 малай үсә. Владикка 15, Әмиргә 7 һәм кечкенә Дамирга 3 яшь. Анжелика Рамиль кызы Петербург университетында белем ала. Белгечлеге буенча психолог, логопед, балалар белән дәресләр карау аның өстендә. Әмир 1-нче сыйныфта укый. Владик әти-әнисенең горурлыгы. 5ле билгеләре генә алучы егет әдәби китапларны инглиз телендә укый. Кечкенәләре Дамир рәсем төшерергә ярата. Йорттагы бай китапхананың да үз сере. Маннановлар һәр ай ахырында гаиләләре белән китап кибетенә йөри икән. Сөйләгән китаплары рус, инглиз, татар телләрендә. Барыбызда үзенә бер китап сайлап аладыр. Шуны ай эчендә без укырга тырышабыз. Әлбәттә, хәзерге көндә инде без интернет аша да заказ бирәбез. Хәзерге көндә мин балаларыбызга үзем кич сайын татарча берәр азгына әкият укырга да тырышам. Инде шул китапларны күреп, татар телен белеп үсәргә тиешләрдер дип уйлыйбыз. Мин укырга яратам, спорт яратам. Спорттан карате белән футбол яратам. Китап укырга яратам. Әлбәттә, гаиләдә дини тәрбиягә дә игътибар зур. Балалар әтиләре артыннан тартыла. Рабана тиня фидуня сатанта фафиля карате. Хасанта, вахана, хасбаннар. Амин. Аллаһ акбар. Уңышлы хезмәтнең нәтиҗәсе. Күп санлы мактап кагазлары. Үземнең балаларымны да үзебезнең телебезне саклап, гырыф-гадәтләребезне саклап, динебезне белеп, динебезне азрак иләнеп, дугаларны кылып, Аллаһның бер генә икәнен белеп, шунарда үстерергә тырышабыз. Үзебезнең динебезне белсеннәр, милләтебезне белсеннәр дип. Малайлар спортны да үз итә. Владик карате белән шөгыльләнә, уңышлары да куандыра. Әмир биюгә өстенлек бирә. Анжелика оста уңган хуҗабикә. Балалар татар халык ашларын үз итә икән. Ашпашмак яратабыз, чак-чак, элеш. У нас вот недавно приходила подружка, Амирчика, да, Вика, и мы ее угощали татарской лапшой. На следующий день в классе она всем рассказывала, говорила, что не пробовала, не видела никогда, да, сынок, квадратики. Вот. Пироги мы очень любим печь. Различные. Амир сам катает тесто, да? Амир, расскажи. Да. Катаем тесто, печем, делаем все вместе. Узакламый яңа ел бәйрәме. Балалы йортта, әлбәттә, чыршы булырга тиеш. Ә инде аны бергә бизәү көтеп алынган иң күңелле мизгелләрнең берсе. Алда озын кышкы яллар. Гаиләдә балалар белә, әти-әни ягыннан да, әби-бабайларны да тигез күрү өчен олар якын кешеләренең барысында да булып өлгәрергә тиеш. Бу кечкенәдән олыларга карата ихтирамлык тәрбияләү дәрестән маннан. Туган телебез, мәдәниятебез һәм гырыф-гадәтләребез беренче чиратта, әлбәттә, гаиләдә сакланырга тиеш. Оренбурдан Фируза Абсалямова, Татарлар. Киләсе
видеоязмада без сезне Казахстан Республикасының Жайык шәһәрендә гомер итүче Мусаев Нәгыйм Зөлкәрнәй улы белән таныштырырбыз. Аның барлык туганнары Жайык җирләрендә 500 елдан артык гомер иткән. Зөлкәрнәй улы Нәгыйм бүген күренекле татар мулласы. Бер генә дини бәйрәм дә Нәгыйм агасыз үтми. Таңсылу Насырова дәвам итәр. Мусаев Нәгыйм Зөлкәрнәй улы Жайык янында урнашкан Скворкино авылында дөньяга килә. 7 еллык сала мәктәбен, соңрак Жайык уку көллиятен тәмамлый, төрле елларда ремонтчы, җитәкче, механика белгече булып хезмәт итә. 1986 елны татар мәдәниятен, телне үстерү максаты белән татар үзәге оеша. Берләшмәгә нигез салучыларның берсе Нәгыйм Мусаев була. 1994 елда татар үзәге катнашында Габдулла Тукай йөргән Кызыл мәчет язмышы хәл ителә. Хайруллин Ришат. Он был председатель, он это он мәчетне давай бин алайым, ремонт ясаймын, мәчетне ашабыз дип. Шул мәчетне Ришат төзәтте. Нәгыйм абыйның әтисе Зөлкәрнәй әфәнде мөгаллим була. Ул Җаекның Мортаза мәчетендә мөәззин булып хезмәт итә. Улын да дин белән ул таныштыра. Әкрбәгән ләзина әзкөркүн билисәни. Bir rahmetle arka rahimi. Uşu ukan kalan hayatlarım 21. Allah Teala'nın rızaları için olsun. Халим Нәгыйм улы шулай ук әтисенең йомышын дәвам итүче. Бүген кайбер дини мәҗлесләргә дә ул Нәгыйм абыйга алмашка йөри. Инде ничек әйтергә, воспитаниемә күз алдына күргәч инде өйрәнәсең бит. Шуңа карап. Нәгыйм Зөлкәрнәй өендә өстәлләр дә түгәрәк. Кичләрне күмәкләшеп үткәрү үзе бер матур йола. 2011 жылдан бері абыйны білем. Мұғалім екен. Шонан мен енді атеист болдым өмір бойы. Анан соң Фатиха Ихлас сүресін жатлап алып, абай айта сен діннен хабарың болу керек, 60-қа жеткеш. Шонан соң қазір енді мына садақаларда шақыралар, садақа өткізем, дұға оқимын. Яхшылык теләмен. Менә шулай яши безнең милләттәшләребез Җаек шәһәрендә. Үз татар мулласы белән бергә элек-электән килгән милли йолаларны үткәреп, саклап бара. Таңсылу Насырова, татарлар, Җаек шәһәре, Казакстан. Бүтін дөнья буйлап татар моңа атлый. Бу көннәрдә халыкара телевизион конкурсының беренче сайлап алу туры узды. Шунысы әһәмиятле. Быелдан башлап конкурс мәшһүр җырчыбыз Илһам Шакиров исемен йөртә башлаячак. Башка яңалыклары, үзгәрешләре дә шактый. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Дулкынлану, катыш, сөенеш, студентлар һәм мөгаллимнәр уку планында булмаган имтихан үтә. Татар моңында катнашу дәрәҗәле дә бик дулкынландыргыч та. Мин бик шатмын һәм үзем белән горурланам шундый зур дәрәҗәле конкурста катнашканыма. Мин беренче тапкыр катнашам, ул конкурс турында бик күп ишеткәнем, тыңлаганым бар иде. Узган конкурсларны. Бу конкурс бик кыен конкурс. Әзерләнәм, тагын әзерләнәсе бар әле. Беренче сайлап алу туры Казан мәдәният институтында үткәрелде. Мин егетләр Рамил Курамшинның обработкасында. Бу кино булай да яратып уйныйм мин. Ул булай да танылган, теге баянистлар арасында шундый танылган ки булып санала. Быелгы конкурсның яңалыклары да күп. Президент күрсәтмәсе белән шундый карар кабул ителде. Әлеге татар моңына Илһам Шакиров исеме бирергә. Бу әлбәттә бөтенебезгә безнең җаваплылыкны тагын да арттыра. Вокаль ансамбльләр төшеп калды оештыручылар. Хәзер вокалистлар, җырчылар беренче планда. Вокал номинациясе безнең бит инде бар. Бу основной номинация. Ул иш юнәлештә булачак быел. Беренчесе академ вокал номинациясе, анда инде күпчелек әлбәттә профессионал җырчылар, әйтик студентлар, шушы белемне алучы студентлар катнашачак.
Берсе эстрада юнәлеше һәм инде халык җыры номинациясе. Мин инде бер катнашкан идем. 2017 елда мин анда дипломант исем алдым һәм быел яңадан әзерләнеп катнашырга уйладым. Бу конкурста күбрәк татар халык җырлары һәм аны җиренә җиткереп башкарырга кирәк. Монда инде быел эстрада бүлегендә өстәгәннәр. Әлбәттә барыбер халыкчан башкару үзенчәлек кирәк. Жюри әгъзалары һәрбер конкурсантны игътибар белән тыңлый. Башта уен коралында уйнаучылар бер-бер артлы имтихан тотты. Конкурслар шундый җитди, шуңа күрә дулкынландыра. Тагын бер үзгәреш хәзер татар моңын үткәрү эше Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясына икләнгән. Ә сайлау болу туры март уртасына кадәр дәвам итәчәк. Димәк, гаризалар әле кабул ителә. Электрон почта һәм телефонын сез экраннарда күрә аласыз. Татар моңына катнашырга теләүчеләр, әлбәттә, 17 яшьтән башлап 35 яшькә кадәр һәммә кеше җырларга яраткан, татар халык җырын җырларга яраткан, бүген әйтик эстрада җырларын җырларга яраткан һәрберсе катнаша ала. Күбрәк җырчыларны, күбрәк шул яшь башкаручыларны эзләп табарга инде. Киләчәктә исә татар моңы фестивале итеп Россиянең төрле төбәкләрендә гөрләячәк оештыручылар. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Төмән өлкәсендә Билбау буенча көрәш ярышлары узды. Көрәшчеләр Кыскара шәһәрендә очрашты. Нәкъ менә бу шәһәрдә көрәш секциясе инде 2 ел уңышлы эшләп килә. Ярышларны оештыручы Төмән өлкәсенең Билбау буенча көрәш федерациясе. Максатлары әлеге спорт төрен таныту. Яңа ел турнирына көрәшчеләр 2019 елдагы яхшы нәтиҗәләр белән килгән. Алар да могҗизаларга ышана, ләкин келәмдә ул бары тик тырышлык нәтиҗәсе икәнен беләләр. Мне вот нравится борьба көрәш, то что тут большие перспективы в спорте, то что дальнейший путь тебе дают. Көрәштәге уңышларын күрсәтер өчен Төмән өлкәсеннән 60 көрәшче килгән. Турнир Каскара авылының спорт комплексында үтте. 2 ел элек монда Билбау көрәше клубы Батырның бүлекчәсе ачыла. Популяризация она ведет к этому, потому что и дети начинают спрашивать, и родители начинают интересоваться, потому что если будут дети завоевывать какие-то места, это их будет участие не только в местных соревнованиях, а это же и на России и так далее. Батыр көрәш клубы Төмән өлкәсендә федерация ярдәме белән үсеш ала. Каскара, Янтык, Аслана авылларында һәм Төмәндә көрәш түгәрәкләре эшли. Ярыш алдыннан Зөлфәт Гарифуллин укучыларына киңәшләрен бирә. Янтык авылында көрәшкә мохтаҗлык зур. Тренировкаларга әтиләре, уллары, хәтта кызлары белән дә киләләр. Зал 20 кешене генә сыйдыра ала. Әтиләүчеләр күбрәк ди тренер. Безнең авылда яшьләр бик күп йөри, 20 кеше бара. То есть шулай әзерләнәбез, әйбәтләп, очрат атнасына тренироваться итәбез. Балаларныкы интерес бар. Бездә дә балаларга кызлар да тренироваться итә. Көрәшәбез, сабандырларда, соревнованияларда участвовать итәбез. Менә бүген килдек команда белән инде аткалы җыйнабыз. Беренче урыннар, икенче урыннар, өченче урыннар. Шулай да бер әзер, настроены. Ала берсә инде теләбез безнең авылда да расширение булсын. ДКның спортзалын ремонтировать итеп безгә. Шуннан соң без может күбәеп, кәнәеп, зур команда белән, зур семья белән килеп соревнованияларда участвовать итәргә насыйп булсын. Россия һәм дөнья күләм ярышларда Төмән көрәшчеләре призлы урыннарны ала башлагач, әлеге спорт төре белән кызыксыну арта. Недавно мы ездили в Казань на чемпионат России, и получилось так, что наша команда Тюменской области завоевала 2 серебряных медали и 4 бронзовых медали. Это очень хороший результат для нашей Тюменской области. Билбау көрәше федерациясының төп максаты Төмән өлкәсендә бу төргә игътибарны зурайту. Батыр клубы түгәрәкләре татар эшмәкәрләре ярдәме белән эшли. Алар тарафыннан ремонт, тренерларга хезмәт хакы. Барысы да авыл җирлегендә балалар спорт белән бушка шөгыльләнсен өчен эшләнә. Ләйсән Асыдырдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе.
Devam итәбез. Әнисе аны 43 яшендә таба. Гаиләдә 11-нче бала булып туа. Сүзебез бүген Латвияның Рига шәһәрендә яшәүче Зәйтүнә Ганиева турында. Бик катлаулы язмыш иясе. Кулак исемен тагып, гаиләләрен таркаталар. Аннан сугыш, концлагерь, баласын югалту кайгысы. Сынаулар күп, әмма сыгалмый. Зәйтүнә Ганиева инде 103-нче яше белән бара. Тиздән туган көне, ә иң истә калганы 100 яшьлегем булды ди ул. Аны юбилее белән бөтен татар дөньясы кытлаган. Менә ул Зәйтүнә апаның 100 яшьлеген котлап килгән хатлар. Барлыгы 15 илдән, биредә Америкада бар, Австралия, Азәрбайҗан, Төркия. Барысын да санап бетереп тормыйбыз инде әлбәттә. Һәм әйтергә кирәк, бүген Зәйтүнә апага инде 102 яшь, тагын 2 айдан ул үзенең 103 яшьлеген билгеләп үтәчәк. Алла берса, Зәйтүнә апа менә әйтеп китсәгез иде. Озак яшәүнең сире нәрсәдә ул? Тырышамын җиргә, тырышамын нәрсә булса эшләргә, мин теге утырмыймын үдә тоже. Иногда посуда юамын, ызбалар җыямын, урнымны үзем җыям. Я Рабби, эшмәдем, тартмадым, начар эшләр эшләмәдем, эшләдем бик күп. 1917 елның 14 февралендә Буа районы Өч Мунча авылында туа. Әтисе Саттар Хөсәенов үз көче белән зур хуҗалык тоткан, динле кеше булган. 1932 елда Кулак исемен тагып гаиләне тараталар. Саттар ага кайчандыр Ленинград тирәсендә эшләп алган була. Шуңа күрә гаиләсен үзенә таныш булган урыннарга озатып өлгерә. Үзен төрмәгә ябалар. Ул анда 1940 елда үлә. Зәйтүнә апа Ленинградка килгәндә 4 сыйныф тәмамлап өлгергән була. Рус телен үзләштерә, тегәргә өйрәнә, атаклы конфет фабрикасына эшкә урнаша. Әнисе 11 баладан исән калган 2 абыйсы үзе шәһәр тормышына ияләшә башладык дигәндә сугыш башлана. Оккупациягә эләгәләр. Гаиләсе белән концлагерьга озатыла. Безне илттеләр Гатчинга, концлагерьга. Без концлагерьда тордык 4 ел. Немесләрдә эшләдек. Кем урам сыбырды, кем күбесе эшләдек. Госпиталда безне 43 елны тотылдылар Шалунга. Барыбызны да яхалып бик күп иде. Әйтәләр иде 6000. Ну вот, biz эләктек 135 человек bir Шалунга, и безне китерделәр Латвияга. И безгә анда тоже концлагерь иде. И без шунда тордык урыслар килгәнчә кадәр. Урыслар килде 44-нче елны. Тра калдык без Латвияда. Ригада ул тегүче булып эшли. Кияүгә чыга, игезәк балалар таба, кыз һәм малай. Үстердем үзләрен шулай, бик авырлык белән. Ирем тоже безнең сугышта булган. Безнең белән күп торырга туры килмәде. Аның бар иде әнисе кушты үзе җанында торырга. Вот как 20 лет исполнилось, уламны минем үтерделәр. Наиләмне укырга бергән идем, кыенлык булса да, ор булса да, укымаятым, син укымыйча калма дип ул укыды. Бүген ул кызы Наилә тәрбиясендә сугыш, туганнарын югалту ачысы әнидә эссез калмаган, шактый коры холыклы. Хисләргә бирелеп утырырга вакыты юк иде. Әмма безнең өстебез бөтен, тамагыбыз тук булды. Өебездән кунаклар өзелмәде. Аның рухи дөньясы бай дип сокланып сөйли кызы Наилә. Имея 4 класса, если вы знали, что она прочитала в своей жизни. Она прочитала такие книги, которые, в общем-то, самые такие грамотные и, в общем, с большим образованием люди могли не читать. То есть она даже читала Фейхтвангера. Она во всех театрах ходила, во все спектакли ходила. Мариинский театр в Ленинграде посещала. Где только, и поэтому она знала и оперы, прекрасно их любила. Бисмиллахи-рахмани-рахим.
Кул һуаллаһу ахад, Аллаһу самад, лам ялид. Зәйтүнә Ганиева алдында әтисеннән калган Коръән 1914 елга. Аны әнисе концлагерда вакытта кәфенгә төреп, аркасына куеп йөртә. Шул кәфенгә төреп әнине күмдек, изге китапны үзем саклап калдым. Һәр көнне мәетләремә дуга кылам ди ул. Бар эшемне Аллаһка тапшырдым. Бар яхшылыгымны Алладан күрдем, начарлыгымны да Алладан күрдем. Һәр вакытта әниемдән, әтиемдән калган ниләрне без онытмадык. Кунак чакырдык, Коръән укыттык, Коръән тутырттык. Әтием бик яхшы Коръән укыйдыр. Зәйтүнә апа Ригадагы татар иҗтимагый оешмаларының башында торучы да. Бүген дә киңәшләре белән ярдәм итә. Идел татар оешмасында уздырылучы бәйрәмнәрнең түрендә. Әтиләкләренә килсәк, Аллаһ Тәгалә бирсен безгә җиңгеллек, әс-каста иманыбыздан айырмасын. Әшһәдә әннә ла илаһа иллаллаһ ва әшһәдә әннә Мөхәммәдә Расулуллаһ. Менә шул сүзне оныттырмасын безнең Аллаһ Тәгалә. Амин. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Рига, Латвия. Бүгенгә менә шулар. Яңа елга кадәр санаулы көннәр калып бара. Татарлар программасының иҗат төркеме сезгә яңа елда исәнлек, саулык, ак бәхетләр теләп кала. Исән-имин яшәгез.